Мәтрей башлангыч мәктәбендә үз инициативалары белән оештырганнар түгәрәкләрне. Балалар бакчасында күбәләк, башлангыч классларда шатлык театры эшли. Аларны мәктәп директоры Синара Яббарова җитәкли. Район, республика конкурсларында җиңүләр яулый алар. Башлангыч мәктәпкә инде ни кызганыч түгәрәкләр бирелми. Ләкин менә минем үземнең фикерем инде авыл баласының да нинди дә булса түгәрәктә шөгыльләнәсе, сәләтен үстерәсе килә. Шуңа күрә киләчәктә менә шушы мәктәптән эшләр үзәгеме, сәнгать мәктәбеме, безнең мәктәптә дә шушындый филиалларын ачып эшләсә әйбәт булыр иде дигән теләктә инде мин. Мәктәптә 4нче ел инде фантазия студиясында мультфильмнар төшерәләр. Аларның даны еракларга таралган. Республика күләм бәйгеләрдә яулаган җиңүләре генә дә 20дән артып киткән. Республика күләм үтә торган 10нчы муза, балалар планетасы кебек конкурсларда актив катнашабыз һәм 3 ел дәврендә инде безнең 20гә якын республика урыныбыз бар. Быел Татарстанда туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы кысаларында үткәрелүче Милли мультфест конкурсында эшләребезне җибәрдек. 3 эшебез финалга узды. Гади фотоаппарат, кәрәзле телефон һәм компьютер ярдәмендә дә мавыктыргыч мультфильмнар төшерә алар. Балалар геройларны да, сюжет өчен башка кирәк-яракларны да пластилиннан әвәләп ясый. Мин мультфильмлар төшерергә яратам. Аның өчен пластилиннан фигуралар әвәләргә кирәк. Аларны фонга куеп, фотографияга төшерәбез. Компьютерда фотографияларны җыеп, тавыш яздырабыз. Материал техник базабызга килгәндә, безнең бернинди дә махсус аппаратурабыз юк. Без инде үз инициативабызга нигезләнеп, гапади фотоаппаратка, гапади телефон камерасына төшерәбез. Бу инде әлбәттә безнең эшебезнең сыйфатына тәэсир итә. Профессиональ аппаратура белән тәэмин ителгән студиялар белән конкурсларда бергә катнашуыбызны исәпкә алсак, һәм инде призлы урыннарыбыз барлыгында уйласак, безнең өчен бу бик зур күрсәткеч. Әзер геройларны тигез өстлеккә урнаштырып, артка тиешле фон куялар. Бер мультфильмга 4-5 төрле фон әзерлиләр икән. Фигураларны кадрга гади фотоаппарат ярдәмендә төшерәләр. 1 секундлык кадр өчен генә дә геройны 12-15 тапкыр хәрәкәтләндерергә туры килә. Мультфильмны компьютерда монтажлыйлар. Катлаулы процесс булганлыктан анысын Рәүлә ханым үзе башкара, ә тавышны балалар яздыра. Мин фантазия түгәрәгенә 4 ел йөрим. Мультфильм эшләнеп беткәч, тавыш яздыру миңа йөкләнә. Әйдә футбол уйныйбыз. Әйдә. Ой-ой-ой, тубым тәгәрәп китте. Хәзер алып бирәм мин аны. Барманда. Без бик юка. Күмәк хезмәтнең җимеше дә татлы. Балалар үзләре иҗат иткән фильмнарны экраннан бик яратып карыйлар. Ә инде конкурсларда җиңү аларны яңа эшләргә рухландыра. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.